Всем привет. Салям, дос. Салям. Хайырлы екен. Вот, достар. Шулай иттереп бакчада эшлибез. Дальше лес, никого нет. Анда беркем жок, так что борчылмагыз. Даже эт те юк урамда менә. Рәфса выездның менә. Бакча артында монда киме тора менә. Күл. Погода шепский, малай. Привет. Привет. Шундай рахат. Привет, Алина. Шундай шап погода. Классно просто. Ертеңіне эшлибез. Хәлләр әйбәт, сәлам. Biz авылда менә монда эшләп ятабыз. Бүген инде бик күп казыдык, эшләдек, шаптык, җырдык, так что рәхәт, дуслар. Красота вообще. Эшләгән юк, только авылда гына эшлибез менә. Погода просто, менә бакча монда. Данис, сәлам. Красота, да, красота монда. Зәятларыннан сәлам. Зәятларына кайнар сәлам. Апастан сәлам, Ранис, сәлам, брат. Вот шундай хөрмәтле дуслар, бик әйбәт кенә монда битләр бозылып бетте уже. Так что, вид артистического нет, только рабочий. Бля, ортодом. Что-то один, да, один. Каршыма чыксыйган ярым, эзгәләнгән йөрәгемне, дәваласын әрнүләрем. Клип выйдет только к осени, хәзер все уже. Так что ждите нормально, кескене чыгып алабыз. Шыгырданнан бик зур сәлам, кайнар сәламнар Шыгырданга. Менә бакчаны матур иттереп. Әлемдә менә ясадык, чист арттык. Вот, әкертеңне ремонт ясап ятабыз монда, бардак, конечно. Где бригада? Бригады нет. Чё не спрыгиваешься? Ну, у меня просто времени нет. Сегодня мы хотели тренироваться. Вакыт юк, концерт көтәбез. Әле менә шундый не ясадым. Шашлычный козел. Вообще прикольный шундый. Классный штука. Эй, привет! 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 Ау! Sögünmeyim. Kim bu? Kim bu? Sen kim? Kişir satam, kiyindir satam. Kimge керек? Алыгыз. Bizning meni pog'rib shunday. Ne istaganajuk unda meni. О, класс просто. Салават, киттеңме сен? Киттеме? Ярар, менә шулай дуслар, ремонт бара инде монда. Әзгәне ремонтлап ятабыз. Менә бу ике җегет мотоцикл ясый алмыйлар һаман. Сидушканы бир аны. Монда ул. Сез несі? Контактланып китте. Да, мотай конкретный. Мотай ясыйбыз. Яралыслар, барыгызга да кайнар сәламлар. Всем пока.
Күрішіміз зор рахмет. Деревня. Ана әтеш. Әтеш тауышларына. Әйді ой, өкіді ой. Bir güne uyanır idim ateşi tavuşlarına. Ateşi tavuşlarına. Где брат Салават, главный боксер, он дома. Ана ateş. Yıldızı bata, kıyaş kalka, avılımda taң ата. Гаммернің шушын мизе келін. Эх, üzülüp yarattam. Ayda vay yok, davalar yok. Нәрсе? Все, іш бітті. Жүрейбіз. Так, жігіттер, давай, кеттік, ішлейбіз ема. Ішлейбіз, кеттік. Үшіребіз. Все, пока ема. Пока жүгіту. Ішкіп.